bugün ayırışa bir şılan baştan aytıp koyayım әлі. Мишерлерні усал дейлер. Жалия нәрсе енді бұл. Илхам Абушакиров нақ мына менің көк жырлайды менде мен. Тоқта достым, сабыр ет. Әне қуып жіберге сен бірінші мына шушы консерваторияға келді. Нендейдер ішке қаршылық? Жоқ, андай әйбір жоқ. Жоқ, олай нешік боларға мүмкін. Анарсың жүресің қуып шығармасалар жарар еді, кіші арасында deyip. Мен енді қазір ғафу өтінерге керектір енді де, анда қазір соңойны ғафу өтінсәңге. Сәлем, бұл маршрутка проекті береді сеңа да, меңа да яқшы тану шәхіслер шәһәр бойлап үзләренең яратқан урыннарын, урамнарын, биналарын бір сүз белән әйткәндә яратқан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, шақырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм маршрут буенча бергә үтәбез. Әлеге тапшыруны біз булат қойткан дип башлар идек, ләкин бүген ул үз образында кайчандыр төзүче, боксчы да икән әле. Галиаскар Камал театры артисты, иң халыкчан актер һәм Татарстан Республикасының халык һәм атказанган артисты Әсхәт абый Хисмәт. Мин бүген айырыша бір шылам баштан айтып қойым әлі. Мен сізді шынды яратам һәм хөрмәт итәм һәм менә шуннан ничектер айырыша бір шыласын икән. Беренче тапкыр гына күрешмәсәк тә ничектер. Борчылма, Алла үрсә барсы да әйбәт булыр. Әйдәгез, сез безнең маршрутыбызны Маршрутны башлыйбыз. Біз не өчен монда? Менә мәктәпне 10-нчы классын тәмамлаганда интасашинин яздык. Ким булырга? Менә 42 бала арасыннан 2 класска 42 бала, шулар арасыннан мен бірден бір кеше мен жыршы артист болам дегенім, жыршы болам деп жазғаным. Мен шуңа көре мәктәп тәмамлап, хош, әне мені Қазанға қуып жіберді. Келдім мен менә ең бірінші менә шушы консерваторияға. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе 1945 елда югары дәрәҗәле музыкантлар, педагоглар, башкаручылар һәм композиторлар әзерләр өчен барлыкка килә. Аның беренче ректоры татар мәдәнияте һәм сәнгате эшлеклесе Нәҗип Җиһанов була. 2001 елда уку йортына нәкъ аның исеме бирелә. Имештер инде консерваторияга укырга керәсең. Аны бит минем музыкаль белемем дә юк. Әйе, килдем мен, кирдем. Әйме, анда bir bölmeye kirdim, anda iki hanım otura. Anın birisi Zıhra apa Beyraşova. Ne işlep жүресің ба? Міне шулай жырлайырға келем, мен оқырға кірем. Сен кімсің? Ауыл малайым айтам мен. Нендей жыр жырлайсың? Мен оларға тұттым да хош ауылым жырладым, олар пианинода ойнап жіберділер, жырладым. Бұлар тыңдадылар да яқшы. Сенің музыкаль білімің бар мы? Жоқ. Алайса сен міне 1 сентябрьге келерсің. Біз сені подготовительныйға алабыз дейділер. Әмен әлі мұнда келіп оқу насип болмады. Мен үшін десеңіз, аннан соң мен бардым жизнилерге, жизни ашуланды, ауыз көтеріп жырлап жүру, мұржегіші түгіл енді, айда мен сені РТИ-ға ішке орнаштырам деп, мені РТИ-ға ішке орнаштырды. Сразу мені саженный цехқа ішке алдылар. Бір күн Әсхәт абайың РТИ заводында саженный цехта ішлеп шыққан кіші. Ауыл егіті, әлі ол вақытта нешік Қазанға міне әнегіз жіберді дейсіз? Әне қуып жіберді. Міне мәктәпін тәмамлағаш мені фермаға учетчик етіп алырға тіледілер. Анда учетчиці қыз күйеуге шыға, аны орнына кіші керек, ол қыз көршідәгіне тұрайы. Башта ол айттейін деп айтам, білмеймін. Әйтірлер, нетәрбіз, қарарбыз. Келді зав ферма, әне жоқ дей. Келді бригадир, әне жоқ дей. Ondan kolxoz председателі келді де, шулай, Рахил апа міне, фәлән, фәсмәтә, әне бүтіней қызып кетті. Мен де тішім шыққаннан берілі колхозда шейлендім, бір рақат көргенім жоқ, бар жиында Қазаныңа кеттейіп, әне мен шулай Қазанға қоп. Міне бет қана тұрмышыңыз нешекті? Аллаға шүкір. Қазақстанның халық артисті қазір. Аллаға шүкір. Міне ол вақытта Әсхәт, сен Татарстанның халық артисті боласың деселер, шаныр едіңіз ме? Ондай нәрсе шанмасы. Мәктепте оқығанда 9-шы класста міне бүтін балалар, міне шушы 42 бала барысы да кеттілер. Неге? Мен гіне қалдым, Волгоградқа кеттілер. Бір мен бара алмадым, әйме? Бір мен бара алмадым, жылы менде 20 сом ақша таба алмадылар. Тегісі, мұнсы, әне айта, жылыма көрмеген жерін қалмас әлдей. Аллаға шүкір, шетелде де болдым, бүтін Советлар Союзында үйлендім, театр гастроллер біле, ол Алматы, Ташкентларда айлар бойы жата тұрған ек, әненің сөзі расқа келді. Әне қуып жіберге сен бірінші міне шушы консерваторияға келдім. Андан соң РТИ-да эшләдім бір күн. Андан соң РТИ-дан соң енді мен бардым
әненің інісіне. Теге әтенің сіңілісі жизни дедім. Бұл әненің інісі туған абай менің түзілішті әшлей, Волгостар конструкция бик зор дәрежелісі бар шек, бик құрмат етелер енді абайны. Келдім, сөйлештім де, шулай міне абайым айтам. Ахмад жизним айтам мені орнаштырды РТИ-ға. Қоя, ненде шекқа. Айтам, сажынды шекқа, о, абай кетті мұнда қызып, ненде дей, сен дей. Әлі дей, малолеткі башың бола, сен анда бір жылда кәкірейесің дей, сажынды шек бейті ол. Бір қоя бармайсың, ертеге түзелішке барабыз. Әлі анда да абайның дәрежесі арқылы монтажник орнаштым мен. Не үшін десең, мені разнорабочий иттіріпкен алырға тегішлер. Малолеткі бұл алмай монтажник бұл. Әміне, сіз барып кішкінеден ішлеп үйренген болсаңыз да, көп тапқыр сөйлегеніңіз бар, бары бір ижад білен өскенсіз бірге. Нендейдір өз үшін түгәрәклерді шүғілендім деп. Әтия негізі қәті ондай ауыл клубларында шығыш жасап ергенлер. Анысы шылай. 4-ші класста мені жылаттылар. Махаббат турында жыр-жырлысың deyip жылаттылар. Андан соң мен бүтіней сахнаға шықмадым. Жырлысыңыз келмеді ме махаббат турында? Жоқ, махаббат турында жырлысы келе. Ол вақытта балалар жыры жоқ дәрежесінде. Мен жырладым да, әрәмәдә қарамада құндыз бар. Қараңғы деп келмей қалма, ай болмаса йылдыз бар. Шушы ата-аналар жиылышынан соң шығыш жасаймыз біз. Мен 4-ші класс баласы жырладым. Оқытушы айтты, сен дей кішкене башың біле махаббат турында жырлады. Мен жыладым, әти көрді де, нәрсе болды. Мен айтам, Жария апа ашуланды, шулай деп айтты. Әти Жария апаны сөгіп атты да, Жария апа жылады аннан соң. Ана мен 6-ші классқа қадар бірде сахнаға мінмәді. Енді оқығанда 6-ші класста Асия апа мен Галимның әлі исән сау, исән болсын. Ол шығарды мені сахнаға, құшылар күнінде жырларға шығарды бұл мені. Жырлайсың дейм, айтам Асия апа жырлам. Мен жырламасам шерігіңе екілі шығарам. Біләмейді. Мотивацияның да түрлісі бар. Ширікке бітікілі шығаласы келмейді, жырлай білген башың біле. Ярар, нешілерге, әнелерге қайтып айттым. Шалбар өзімнікі, ботинка әтінікі, күлмек жоқ, ақ күлмек жоқ. Бір сіңілісінен бара шофер болып жизнейінде аларда ақша бар. Жизнейден барып ап қайтқан күлмек. Күлмекні бір де жіберінде, тігінде керек бит жараға тұсталырға. Шол қадар дей зор жегет, мен субханалла бетінде бойы өскен, ақыл болмаса да. Жизни айтқан не deyip, шол қадар негізге ақ күлмекті ала алмайсыз мұ дейік. Әне қайтып келе, шында неден енді, көрем әне жалап қайтып келе. Әне мәйтем нәрсе болды. Міне де жизнен шылай айтып жіберді дейік. Әненің де жүрегіне теген, жұғый ақша. Білесіз бі, ақша жұғый қалқышыларға бейт ақша бермейлері. Әттігілерінің аларының шоферларының жыл әйленесі ақшалары бар. Шуңа ярар, шуны киіп, міне шылай жырладым да енді. Мен сахнаға шықтым, қолын артқа қойдым да міне шылай. Ішке қарап жырладым. Қол шаптылар, кіріп кеттім. Кіргеш Асия апа айта, Ашқат сен онда түшемде нәрсе көрдің дей. Асия апам айтам, бір нәрсе де көрмедім. Ама әлектен қорқудан міне шылай. Шыннан кетті міне. Бүтін жерге шақырдылар. Мектепте де, ауылда да bütün нәрсеге қатнаштым. Мен оқытушыларыма да рахметлі барсына да. Мишерлерні усал дейлер. Шынды легендалар ерейін. Неше көйлесіз дұрыс мә бұл? Мен тіге усал deyip, мен тұру сөзлеймі. Анда да міне әненің әйткен сөзі бар. Олым тұру жерме баш тие дейді. Тұру жерге әшпейтін әзір қай бір жерде бүгіліп кетерге керек. Қай бір жерде әйтмеше де қалырға керек. Мен өзім тіге усалдық деп айта алмайм. Әммәдәләке мені бір жетішілі сізлерің болса, шалт сразу айтам. Айтек міне, сен мені 9-ға шақырдың дейді, келмедің дейді 9-ға. Мен айтам, мен талия нәрсе еді бұл. Бұл кешегі қай болды? Міне, сондай айбір. Мен сразу айтам. Оны айтмеше де қалдырған мүмкін ебейтін. Мен айтам оны міне. Сондай ғадетім бар. Лекен ашу сақламайсыз? Жоқ, ашу сақламайым. Айттым, бітті шының біле. Анда тігілей, бұлай, бұл бұлай болғаны ей, бұл тігілей болғаны ей деп жүргенім жоқ мені бір қашан. Шулайдамда туры сүзлі болсағыз да, нендейдер Йымшақлығыз да бар, сіздің кіші сізге бит тартыла, міне балалар білен де ішлейбіз, еме балалар да сіздің янда сізге тартыла. Нешіктір бұл өз-өзіңізіне қоды ей тұтудандырмайынды? Бәлки шылай ғынадыр. Мен балаларға үйде қырыс. Міне тәртіп болсын, дәрісің әзірле, ошағаш әппәрейд, бисмиллахын айт, кішкене әзен біздің өзіміздің шылай ереттілер. Анар енді орысша сөйлешкендерінде бек жараты бітірмеймін. Мені балаларын өстірдім, мен міне бақшаға бардылар, орысша үйреніп қайттылар. Қайтталар орысша сөйлешелер, мен дәшмеймін. Бұлар әнелер янына келелері. Әне нешлебе, әтегіз орысша білмей дейіп. Міне
Әниләре дә шулай. Булар балалар да теге әни нишләп әти сөйләшми? Тигез урысча белми. Менә шундый. Менә шуларга без шулай үскән, шуңа күрә. Но мен әйтәләр, яшка таби хәзер Алла яшәп булмый. Диләр инде дә. Ну, әйтә алмыйм мин нәрсә дә. Әлегә тырышасыз. Тырышам. Казанга килдем бит инде мин. Хәзер төзелешкә кирдем. Мин бит инде яшь җигет, Казанда апасы эшли җиргән кызымны. Әйме? Ул адресны беләм, ул Адел Кутуй рамында кирпич заводында эшли, аның апасы. Бу минем кызым да шушында апасы янына килергә тиеш. Мин моны күрергә барам. Чыгып барам Тулай торактан. Карыйм, тегендә игълан эленеп тора. Профсоюз урамы укытучылар клубына җегетләр, кызлар кабул итәләр. Тоттым да нәрсә әйтәм, килим әле, кич белән барыбер буш, монда нәрсә эшләп йөрисең инде. Профсоюз урамы 15-нче йорт. Әлеге бинада 1915 елның 2 мартында Казан Яһүд дини җәмгыяте бинасы ачыла. Совет чорында Казан синагогасы күп кенә Россиянең башка дини учреждениялары кебек ябыла һәм әлеге бинада укытучылар клубы урнаша. Рәсми булмаган мәгълүматлар буенча биредә эштән тыш вакытта укытучылар үз эшчән сәнгать белән шөгыльләнгәннәр. 100 ел узгач 2015 елда реконструкциядән соң Яһүд дини җәмгыяте тантаналы рәвештә янәдән әлеге бинада ачыла. Монда килдем, монда Хабиб абый Хабибов дигән театр кружогы эшли, һәм дә җыр кружогы да бар шунда ук. Килдем, нәрсә син җырлый беләсеңме? Беләм. Нәрсә уйнаганың бар, менә шундый спектакльләрдә катнашканың бар. Уйнап җибәрдем, мин җырладым. Хуш авылым сау бул, сәламнәр көт, таң җилләре искәндә. Шуны җырладым да, булды. Менә бүген утырасың занятиедә, без менә шулай заниматься итәбез, киләсең. Килдем, алданрак җырлый торган гадәтем бар. Килдем, карыйм, монда җыр түгәрәге дә бар икән. Анда Кәрим абый Сафин дигән баянчы җегет, Кәрим абыйга да җырлыйм. Аннан армиягә киттем. Армиядан кайткач тагы килдем бу клубка, радио фондында. Менә 72 елда кайткач язылган җырларым да бар минем анда. Әле төзүче булып эшли башлаганда, менә иҗат белән кушлашырга туры килер ахрысы инде дип, актер да, артист да була алмамын ахрысы инде. Юк, андый нәрсә башында да булмады. Ни өчен дисәң, мин бит инде төзүчеләргә кирдем, һәм дә монда уйнап йөри башладым мин. Менә анда братна булгандыр, мин уже төзүче булып эшлим. Теге игъланны күрдем дә, монда килдем, мин рәхәтләндем. Монда шунда йөрибез. Менә шулай иттереп мин бер дә сәнгатьтән аерылмадым. Сез кырыс әтидер дип уйлыйм мин. Әйтеп кырыс дип, тәртип яратам мин, тәртип булсын әйе. Безгә дә әни һәр вакыт әйтә, улым, тәртипле бул, тәртипле йөрегез. Әгәр берәр нәрсәң булып җылап кайтсаң, әйтә торган янинең матур сүзе, менә улым мич тора. Мичкә бер кеше дә тик торганнан китереп сокмый. Значит, үзең гаепле. Нәрсәндә хәзер җылап йөрисең. Әмма тормыш иптәшегез. Минем беренче тормыш иптәшем вафат булды, әйме. Аннан минем 2 кызым бар. Алардан минем 4 оныгым бар. Менә ул вафат булгач мин 89 елда кабат өйләндем. Вакытында санаучылар да бар, без өйләнешкәч, булар алдан йөриләр. Әлбәттә шундый нәрсә дә бар, карап йөриләр, саныйлар, санаучы бар театрда берәү. Рәшидә инде минем элек Курчак театры артисткасы ул. Аннан Камал театрына парикмахер, стажер булып килеп урнашты. Менә хәзер оланда эшли. Шунда без менә шулай бергә таныштык, бергә куштык. Бер урында эшләү, гадәттә бит комачаулый диләр. Күрнинде комачаулый. Юк, кая мин бит артист сәхнәдә, Рәшидә ул чәчләрен, мыекларын җавыштыра да чыгып китә дә, күрешмибез дә без. Әмма артист хатыны булу авыр микән, ничек уйлыйсыз? Анысын да Рәшидә апаңнан сорарга кирәк инде миннән түгел. Теге хатыныма авыр булгандыр инде, без гастрольгә китә игелек. Менә birinci gastrolü benim 37 gün oldu. Nazlı kuyov bilen 37 gün. Ol xatınğa, 2 bala bilen qararga kirek, interge kirek. Ne olar, jey utpuskıda, avulda qolaları elbette benim bağlarım 4'sü de Əbi babay bile uçtular. Allah'a şükür min әтиәниемә дә рәхмәтле bir хаты. Балаларыгыз шулай ук ишаткан не булатны беләбез инде, ул иҗат белән турыдан-туры бәйле. Ул баянчы. Ничек уйлыйсыз, сезнең кызыксынуларыгыз күчкән микән балаларыгыз? Мин Булатны инде мәҗбүриләп керттем мин аны Булатны. Мин үзем гармунда уйнаган кешене бик яратам. Үземнең хәлдән килмәде. Булмады. Булат әйтә инде хәзер, әтисенең үҗәтлеген җитмәгән ди. Менә Булатны әле аны 6 яшьтә тулмаган, баяннан башы булай гына күренеп тора. Укытучы сәйбәт булды. Мин шулай гына дип әйтәм һәр вакыт. Өйдә без җылашып үтәбез. Дөрес тотмыйсың, дөрес басмыйсың. Мин әзрәк никә сразу мин регистр күтәрелә, тавыш күтәреп җибәрәм. Булат җылый, мин җылыйм. Өтегендә барабыз. Любовь Семеновна ике сүз әйтә дә, Булат та көлә, монсы да көлә, уйнап та җибәрәләр менә.
27-ші гимназия ол қазір мектеп жанында тұрғанда әйдәлі кружок алып барға. Жоқ, мәйтен болмай. Мен өз балама да қышқырмай жатыра алмаймын. Бұл кіші баласына неше қышқырасың анда. Соған көріп мен андан отказ бердім. Хәзер бит менә әйтәләр, әти-әнидә булган хыялны алар үзләре тормышка ашыра алмыйлар икән, балаларына менә тапшыралар. Мен шулай дип, мен үземә шулай дип әйтәләр. Аны психологлар дөрес түгел дип әйтәләр. Анысын әйтә алмыйм. Булатка мен рәхмәтле, тырышты. Әйтмәдеме соң, әти, үзеңнең теләгеңне иттең бит миңа дип. Анда әйткәне юк, менә мен рәхмәт кенә дим анага. Күргән сайын бүтән кеше дә әйтә, малайыгыз шул кадәр әйбәт уйный, нитә. Мен әйтәм, мин әйтәм, уйнасын, только йолдызланмасын гына. Кызларыгыз, алар тормышларын иҗат белән бәйләмәде. Кызларыбыз иҗат белән бәйләмәде. Беренчесе сәхнәгә чыкмады. Икенчесе Зәңгәршәлдә күмәк сәхнәдә әле аның фотолары да бар. Шундый күлмәкләрен җәйеп, мотор итеп, элекке күлмәкләр зур бит инде шулай җәйеп утыра торган. Анысы беренчесе Гүзәлия исемле, икенчесе Гөлшат исемле. Гөлшат шундай сәхнәдә үсте. Илсияр, Илсияр да музыкаль мәктәп бетерде, фортепиано буенча. Но инде аның буенча укымады. Илсиярның аның бик каты артистка буласы килгән иде. Но мин артист тормышын күргәч, кызым, мин әйтәм, артистка булыр өчен шул кадәр авыр, бәләм фәсмәтән диде мен. Но бәлки мин дөрес тә булмагандыр, моны әйтә алмыйм инде. Мин үзем артист тормышын күргәч, мин инде алга таба уйладым. Бәлки алай уйлыйсы килмәгәндер, но мин аның менә әзрәк хыялына каршы килдем инде әзрәк. Менә шул. Сең балаларыгыз шулай ук менә әле дә бар ул театр балалары диләр бит, алар үсәләр театрда. Сезнекеләр дә шулай сәхнә артында сәхнә үсәләр. артында үстеләр. Марсель абый мәрхүм авыр туфрагы җиңел булсын, әйтә торган иде. Алып килегез балаларыгызны, алып килегез. Менә алар шунда күреп театрга тартыла, менә шулай алдан күрә торган кеше булгандыр инде. Ләкин балалар ул спектакль куйганда сәхнә тирәсендә, сәхнә кырыенда җөрмәсендә. Әле күренсә берәр бала, алыгыз кашыгызның баласы, хәзер заик ясым дия. Аны кавышып көчле Марсель абыйның. Балаларны үзе ярата. Менә алар белән аралаша, сөйләшә, бусы кем баласы шундый ни. Мәрхүмнең үзенең генә балалары булмады, нишәттә булмый. Аныкларыгыз хәзер иҗатка тартылулары бармы? Иҗатка тартыла, менә кичкенә кызымның малайы баянда уйный. Берсе йөзә менә. Спортсмен. Спортсменка буларсы, Алла бирсә, Алла кызы. Әмма хәзер бит әйтәсез, бәлки кызыма әйтәсе дә булмагандыр диде, артист булмаган дип. Хәзер менә аныкларыгыз килсә, бабай, минем дәвәти артист буласым килә дип. Шулай ук бик теләсәм бул диям хәзер. Бик теләсәм. Мин анда алай уйламаганмын. Ул Илсияр оказывается мәктәптә укыганда да бүтән нәрсәләргә катнашып, анда бит инде төрле ниләр була. Иң остасы, иң ни йөрүчесе булган икән. Мин инде хәзер гафу үтенергә кирәктер инде дә, но анда хәзер самойны гафу үтенсәң дә. Менә әлеге нотада 3нче урынга да Әйе, күчит. Безнең 3нче ноктабыз хәзер ул Әмирхан Еники урамы, ләкин элек Калинин 75 дип атала. Калинин 75. Элек әлеге урында Казан резина техник эшләнмәләр заводының тулай торагы урнашкан. Биредә әлеге завод хезмәткәрләре яшәгән. Казан резина техник эшләнмәләр заводына 1941 елда нигез салына. Бу завод сәнәгатенең төрле такмаклары өчен динамик һәм катнаш термоэластопластлар, техник пластина, резин җилем әзерли торган булган. Менә мин армиядан кайттым. Шушы эшләп киткән организацияма кайттым. Волга сталь конструкция дип атала. Тегендәге тулай торакны сүткәннәр безгә менә монда тулай торак бирделәр. Килдек безгә, документ бирделәр, урнашырга килдек бер җегет белән. Мин инде армиягә кайткач, хәзер мине экспедитор ясадылар. Минем үз кулымда машина, грузовой ГАЗ-53, шоферым. Уже мактанырга можно мин инде. Не, зур кеше, шофер белән икәү кирдек комендант җанында, шулай карады бу безнең дә. Ребята, машина беләнме? Без әйтәбез, машина белән. Әйдәгез әле ди, мин дим да ди, решеткалар бар ди. Әйдәгез шуны илтибарга тик, аннар кайткач бүлмәләрне үзегез сайлап алырсыз. Безгә нәрсә инде, без икебез дә яшь җигит, шалт-шалт киядек тә все, кайттып, авылына бушаттык. Әйме? Пока мин комендант булам, сезне бер кеше дә чыгармаячак та, бер кеше дә кирмәячәк та монда ди. Мин 2 кешелек бүлмәгә кирдем. Минем гомер буе хыялым ия, тәрәстебемдә киң булса, монда шундый киң тәрәстекләре. Хәзерге фатирымда да шундый киң тәрәстекләре. Холодильник та бар иде. Холодильниктагы әйберләр җугала башлагач, холодильникларны алдылар. Кай вакыт әле аштагы тавыкны да алып кайттылар, кәчтүрле кала, тавыгын алганнар үзе күрәсең. Менә шундый хәлләр булгалы яшь чаклар инде шулай. Хәзер мин укытучылар кулына йөрим бит инде барыбер, әйме? Һәр бер заман менә кайттык. Без җигетләр тулай торагы кызлар тавышы ишетелә. Ишетеп карасам,
3-4 кыз мында жүрүйлөр. Әйдәгез кызлар, рәхим итегез, мәйтәм, менә чәй ичәбез, әйдәгез дигәнчә монысы тигеләй булай сөйлиләр. Институт культурадан кызлар икән. Булар режиссерлыкка укыйлар, буларга диплом спектакль куярга җегетләр, кызлар кирәк. Мәйтәм, гафу итегез, мин төзүчеләргә бара алмыйм, укытучылар клубына йөрим. Монда бер шаярага әйтә. Әйди, үзең төзүче, үзең укытучылар клубына йөрисең. Әйдә инде монда ди. Яшь кызлар, табың да яшь. Атасыгыны тайга ярәди. Миндә шул яшь кызларга ярып, укытучылар клубы сау бул. Исән төзүчеләр культура сарайы дип, культура сараена бардым. Әзрәк театр турында сөйләшә башласы килә. Камал театрында сез хезмәт итәсез. Артистлар гадәттә бу сорауга җавап бирми. Иң яраткан спектаклегызны сайлагыз әле дигәч. Ләкин бәлки сез җавап бирә алырсыз. Һәрбер җырлый белә торган артист шушы үлмәс зәңгәршәлдә унисе килә торгандыр. Инде Булатны һәр хәлдә, һәрбер кешенең дә хыялдыр ул. Бәлки башка кешенең алай түгелдер. Менә мин үзем шулай дип әйтәм. Аннары минем тагы яраткан ролем бар. Менә Прозатов яшь йөрәкләрне куйды. Менә яшь йөрәкләрдәге ул минем Хәйретдин инде ул. Безне ул шул кадәр матур итеп куйды Прозатов. Менә мәрхүм Туфановый Ниңгүлин әйтә. Менә Зөлфирә белән сезнең сәхнәне, Сәрбиҗамал белән Хәйретдин сәхнәсен менә гел шуны гына ул чишмә буенда бара инде, су алырга килә дә, без анда очрашабыз, сөйләшәбез. Менә шул сәхнәне гел карап торыр идем. Любой спектакльне яратасың инде. Әйтик, менә Кара Шикмәндә ишәк ди. Мин анда яратып уйнадым. Инде Акбайы әйтеп тә торырлык түгел. Ул балалар белән уйныйсың, шундый рәхәт. Менә бүгенге көндә сез уйнаган кайсы спектакльгә барырга дип сорасалар, менә берсен генә сайларга кирәк. Берсен генә сайларга кирәк, Зәңгәршәлгә киләсез. Зәңгәршәлгә 26 елда язылганына, 2026 елда язылганына 100 ел тулачак. Зәңгәршәл булмаса, Зәңгәршәл классика инде. Ансын барыбыз да белә. Башка бит әле минем мөхаҗирләргә килегез. Хәзерге моментта сез ничә спектакльдә уйныйсыз? Кайсы спектакль? Хәзерге моментта 5 спектакльдә уйныйм. Зәңгәршәл индеме? Зәңгәршәл, Рәшә, Сәфәр, мөхаҗирләр һәм дә Иләнәм дигән спектакльгә. Менә барыбер бит инде еллар үтү белән уйналган, менә әлеге мизгелдә уйнаган спектакльләр саны да кимидер. Шулай кимеп бара инде бит. Син өлкәнәйәсең, хәзер сиңа инде геройларны бирмиләр. Хәзер син өлкәнәйгәч, өлкәннәр роленә керәсең, анда ничек була инде? Менә күңелсезләнәсезме? Күңелсезләнәсеңме дип нишәтәсең инде? Бер кая барып булмый. Шибен дулап тәрәз ваталганы юк. Күңелсезләрем кая барым инде? Но көтүп йөрисең инде, Фәрит Рафкатов бәлки роль бирер. Фәрит Рафкатов бирмәсә анда Айдар куя, Айдарҗан барып куя, бәлки ул бирер дисең. Менә кем куя, карыйсың, нәрсә алалар. Ничек була анда? Өлкәннәр роле бармы? Сиңа яраклы роль бармы? Булмаса инде. Көтүп йөрисең инде. Приказ чыкканны көтүп торасың, карыйсың тактада. Булса син фамилияң, Аллага шөкер булды дисең инде. Башкалар да шулай юк инде. Менә үзегез ничек тоясыз? Сезнең әле теге ничектер инде арадым, хәзер инде. Юк, мин арадым дип әйтә алмасым инде. Бирсәләр уйныйсың, бирмәсәләр көтүп йөрисең инде. Шул аннарсың йөрисең, куып чыгармасалар жарар иде бу кеше арасында дип. Хәзер мин төзелешкә бара алмыйм. Күтәргә төшәргә ярамый. Шунда монда киләсең менә әле. Хәзер дә без синең белән съемкага төшкәндә дә килделәр, исәнләштеләр, танучылар бар. Ай, яратабыз ди, ай сезне фәлән, ай дигән менә шуңа эт күңеле бер сөяк ди. Шуңа күрә рәхәтләнеп яшисең инде син кеше арасында. Мин рәхмәтле шушы театр дөньясына эләгүемә рәхмәтле. Безнең соңгы урыныбыз Сәйдәш концертлар залы, ләкин сез Алай димә инде. Соңгы димә. Безнең Анысы 4-нче точкабыз безнең 4-нче точкабыз булсын, ато соңгы булгач әллә нәрсә уйларга мөмкиннәр. Укытучылар клубын ташладым да шушы төзүчеләр культура сараена килдем. Сәйдәш мәдәният үзәге. Сәйдәш мәдәният үзәге 1972 елда Төзүчеләр мәдәният сарае исеме астында ачыла һәм Глав Татстройның 2нче төзелеш монтаж трестына куралган була. 2000 елда композитор Сәлих Сәйдәшевнең 100 еллыгына багышлап, аны Сәйдәш муниципаль мәдәният учреждениесенә үзгәртәләр. Әмма тарихи бинаның берничә интерьер элементлары үзгәрешсез кала. Бүгенге көндә дә үзәкнең төп бизәге бинада аерым атмосфера тудыручы матур витраж тәрәзәләр, дивар бизәлеше, панно һәм колонналар. Шушы кызлар белән килеп, мин монда аларның диплом спектакле Су юлында дигән спектакль булды. Алар аны яхшы итеп куйдылар, монда уйнадык. Монда җитәкченең
фамилиясын гына беләм, Фомин дигән кеше. Ул безне яратты шул кадәр, спектакльдә яратты. Шуннан машина алып, без әле ул кызлар белә шушы су юлында дигән спектакльне тирә-юньдәге авылларда куеп та уйнап та йөрдек, әйме? Аннан монда шушында дорам кружокта җиргәч, мин бит интегендә җырлап та җырыйм. Монда да вокаль Шәрвиназ дигән вокаль ни кружок бар, вокальный. Җырлый торганы. Анда Фатима дигән туташ эшли инде. Аннан соң ул Мәсгуд Имашевның хатыны була. Бер заман менә безнең дәрескә Фатима килеп керде. Әйфу. Мәсгуд абый килеп керде. И сорый инде Фатима ничек дәресләр бара. Менә ди әйбәт бара, менә Әсхәт кенә ди, дәрес сайын ди жаңа җыр өйрәнеп килә. Гел бөтенесен өлгереп булмый, өйрәнеп булмый ди. Аха, нинди җыр. Менә Илһам абый җырлаган вакытта Гөлшат апа сүзләре, халык кие Сәфәр дигән җыр. Сәфәр чыксам ерак юлга, уйлыйм Идел буйларын, Идел буйларын әйләнеп кайтсын иде юлларым. Аха, Мәстаби да җырлаган икән бу җырны. Мәстаби әйтә, Әсхәт ул булай җырланмый ди. Мәстаби җырлап күрсәтә бер куплетны. Афуй тигез Мәстаби әйтәм, Илһам абый Шакиров нәкъ менә минем кебек җырлый ди инде мин. Әйтеп торам, мин әзрәк шундый торы кеше. Ярап бетте шулай, берәр җырладык та бетте шулай. Дәрес барды, дәрес беткәч, Мәстаби минем җанга килде дә. Синең театрда эшлисең килмиме ди. Мәстаби әйтә, мине кем алсын театрга? Мин бит әйтәм, армиядан кайткан җегет фәлән түгел. Әйдә мин сине Марсель Хәкимовка күрсәтәм ди. Бунда булып чыга икән инде Мәстаби аказы шул Камал театрында Булат булып уйнаган. Камал театрында эшләгән. Анда Камал театрында эшләгән чакта Рәфкат абый Бикшәнтәев куйган спектакльләргә музыкалар язган икән ул. Камал театры белән менә булай связан булган инде, бәйләнгән булган. Шулай итеп ул минем әйдәгез дидем дә бардык, Марсель абыйга алып барып күрсәтте. Менә Марсель Хәкимович менә шундый фәлән. Булар мине тыңлап карадылар. Анда җырлатып та карадылар. Анда Алмаз абый Мөнасипов пианинода уйнады. Булдары булар әйттеләр дә бар чыгып тора әле. Мин чыгып тордым. Булар сөйләштеләр, әйттеләр дә инде. Тағы кірдім, Марсель абый әйтә, сен театр училищесінің қай екенін білесің? Білем. Менә 1 сентябрьдә шунда килерсең. Монда чыгып киткәч тағы анысын да әйтергә кирәк, мактану булсын әзрәк. Алмаз абый әйтә икән Марсель Хәкимовка. Марсель, бир бу җегетне мин монардан икенче илһам ясыйм дип әйтә ди. Марсель абый әйтә, юк инде Алмаз туган, бу миңа килгән, ул минем үземә кирәк дип, менә шулай итеп, мин училищега килдем. Һәм әйтергә кирәк бит, сез икенче курска эләктегез. Почти что 3-нче курс дип аталай. Менә шулай итеп, шулай килеп кирдем. Сез теге вундеркиндлар арасында булган инде. Алай түгел инде монда. Марсель абый шулай алган дип әйтәм мин. Марсель абый эше инде бу. Мин бит инде училищега кирдем хәзер әйме. Яңа тулай торакны бушатырга кирәк. Тегендә төзүчеләрнең ние начальник әйтә, син давай тулай торакны бушатты. Хәзер мин монда занятиягә килдем дә, что-то директор миннән Фомин дигән абый миннән күргән инде директор. Нәрсә синең кәефең юк ди. Менә әйтәм мин укырга училищега кирдем, нигә куалар әйтәм мине, нидән чыгаралар? Тулай торактан кая барырга да белгән юк. Минең училищеның әйтәм тулай торагы юк. Сен әйдә Әсхәт, я тебя оформлю ди, здесь дворником ди. Тебя никто не выгонит ди. Бу миңа Әсхәт шушы көннән дворник булып эшләп монда диде дә язды да бирде. Тегенәргә алып барып бирдем дә, теге абзый Николай Иванович, ну ты хитрый мишарин дип язуны алда калды. Тулай торакта окып бетергәнче шуна чыкмады. Аннары алга таба китеп әйтик. 50 еллык юбилейда аста банкетта сөйләшеп утырабыз инде. Марсель әйтә, Равил хәзрәт бит инде Мәскәүдә эшли. Кара ди, минем укучылар арасында да нинди зур кешеләр чыкты дип Марсель әйтеп, көлдереп сөйләргә ярата иде. Менә шул. Менә Равил Гайнетдин белән бергә укыдык без. Шулай дип әйтәм мин. Ул да мине теләгән әйдә, тавышың бар, ниең бар, сөйли беләсең. Әйдә, мин сине менә шулай ук дин юлына алып кирип китәм. Эй, хәзрәт, мин әйтәм. Мин әзрәк моны да яратам, мин әйтәм. Хатын кызларга да карыйм, миннән булмасын дигәч, көлде дә кулын селкеде менә шулай итеп. Менә театр турында сөйләшә башлаганбыз икән. Барыбер бит театрда буыннар алмашына яшьләр килә. Яшьләр театрга килгәндә һәм гомумән театр турында гына түгел, бу сәнгатьтә, эстрадада да шулайдыр. Олылар, менә шул театрның аксакаллары, эстраданың аксакаллары, алар яшьләргә
Gilde urun birmi deyip sililer. Sizin münasebetiniz, yaşlar Неше келгенде. орын бермесинler, кім айта алай дейіп, алай бола алмай. Сим әйтегенде қазір міне мен 70 яш, мені бейтін болады етіп шығармайлар, әйтек. Не етіп, сен енді яшілерге бермейлер дейсің. Онда яшілер не? Ну, ілігірек алай болмаған, анда іліккігі нелеріні қарайсың, анда яшілер болмаған ол вақытта. Анар міне нелер қойт, шепкеншілер қойт қашанда бүтінісі яшілерге үйленіп бітті. Шоңа көре, оғанда ейбір жоқ театрда. Бұл жыр сәңгәтінде қоя алай. Қазір алар 1000 артық болғай жыршылар, қазір анда нендей анда үлкен буын. Әмді нинди мünasebetler, бар бетінде көпке сізден яшірек кішілерді театрда. Сіз бәлкі бір спектакльлерді ойнайсыздар, бар бірге қызмет етесіз. Міне өзара мünasebetler нендей? Өзара мünasebetler, алар бізге қарап ішлей, біз аларға қарап ішлейбіз. Әнде біздің нәрседер жетішмеген жақ болса, алар айтып жібере, алар айтмаса, үлкен артистлар айта бір-бірі бізге. Біз ешілерге қар вақыт, міне мұнда бұлайырақ, міне бұл сөзіне бұлайырақ айталар, етігі вақыттағы спектакльда дейіп, айтабыз енді міне шындай сөйлешу бар, біз аралашып ершебіз, Аллаға шүкір, анда тырт-пырт деген әйбір жоқ, потому что спектакль ол бір неде, бір жұдырықта болырға дейік, шәгерде енді Rak lebet şoku bolsa bulalmay. Nindidir işki qarşılıq durmayın. Yok, olay neşik bolurğa mümkün. Totar teatrlarında, Kamal teatrına tügül, boşqa teatrlarda da qoysi spektakllarını qorarğa kengəş etirdiniz. Mine bir spektaklini sayladıq sizin qatnaşığınız bilen. Belki siz qatnaşmagan spektakldadır, belki sizin teatrdan da tügüldür. Benim bile sayladım ne dedi? Şimdi Zəngərşəl buldu, xamanlar, mühacirlər. Mühacirlər kiligəs, aytan bir rəşəgə kiligəs. Bütünüsünə kiligəs. Bütünüsünə kiligəs. Mine elbətlərini qaradıq. Top iş bulsun. Keldiler. At qarağı mı? Yok, at qarağına kadar ul əli үйленмәгән иде deyip keldiler. Aydarca barıb qoyğan. Mine rəxətlənib qaradıq. Lakin mine şulay yok mühacirlərdəki şekilli uzunraq boldu deyip aytdım. Şul kadar әйбәт, mine birilip qarayısın. Mühacirlər buldu demək? Mühacirlərə də anda teatrga, Kamal teatrına любойына жер. Әйдәгіз işini sayılıq indi. Yok, teatrdan mı? Teatrdan tügül spektakl mi? İş spektakl. Aytdım, İşinçisi var mı itəli? Әлмәтнеkin aytdım, eymi? Hazır indi Tinçörün teatrına men kurstaşlar bunyağanına жүрейм, eymi? Көңілге жатышылы болды, ey almağaçları деген. Qoya oldu, Tinçörün teatrı. Tinçörün teatrında болды. Anlarsın onda tağı birisi var, Aybolbolum деп атала. Mine Şuşınарға бардым, рахат болды. Элек, конечно, әйтерлер инде, ой, бик тапталған тема тегісі мынсы, ama da lakin şul kadar Жәлібейті, шул қадар көңілі. Қуршақ театрына айттым мен сен атып. Қуршақ театрына қора, Әлфияны қора, әдемдеріні қора, Әлдірміштен әлмендеріні қора. Міне енді көп кіші сұрашқаш, бізде бит енді барды ол, Гүрләп Шәукәт абай ойнағанда да нешлеп қазір қоймайсыз деп сұрайлар. Әгер де бик барасығыз, қарайсығыз келсе, барығыз мәктеп Қуршақ театрына, балағызын да алып барығыз, өзіңіз де рахатланып. Ол балағыз да рахатланып қарар, өзіңіз де рахатланып қайтырсыз. Не үшін десеңіз, шул қадар әйбәт қойылған, шул қадар әйбәт қаралы. Хәтта міне әлмәндеріні ойнатырған Шуқтиев, ол өзі көрінмейінді, ол бетінде Қуршақны ойната. Шәукәт абайның интонациясына қадар тұтып алған. Мен шул қадар кіріп рахмет айттым, айтам, Шуқтиев рахмет сен, сен айтам, мұны шул қадар неткенсің. Прямо вақыт міне Шәукәт абайның интонациясы, прямо Шәукәт абай таушы білен сөйлешкен келіп шығар, сондай мотор. Легендар драматург. Театрда легендар драматург алар инде тегелерин айтмыйша болмай тургандыр. Галескар абай белән Кәрим Тинчурин айтмыйша болмай тургандыр. Аннан инде менә театр белән, Марсель абай белән менә шулай бәйләнеп эшләделәр. Туфан абай Миңнуллин. Инде хәзер менә Илгиз Зәйниев кирип китте. Менә шулар. Сезнең тормыш философиягыз, фәлсәфәгез нәрсәдә? Акбайда минем бар сүзе. Тегендә синең дә философияң дөрес түгел ди, Шарли әйтә. Қарам айтам, нинди сөзләр біле бұл философия. Нәрсәсің ол философия. Сенің Софияң дұрыс түгел деп айта. Шуңа күрә менің тұрмышның нәрсә езім міне. Исән шау шушы дүниялар тыныш болып, шушы татар театрында, татар дүниясында халыққа жаратқан артист болып, шыларға қызмет етесің. Қар тапшыру біз тамашашыға бөлек қошырабыз. Бүгін сіз нәрсе әзірләдіңіз? Аны әйтергәме? Әйтігіз. Әйе. Әсхат абайның дискісі. Мұнда 3 концерт.
Бу моның тагы дискі гына түгел, монда флешкасы да бар. Ие. Менә шушыны бүләк итеп калдырам мин. Кайсы тамашачы табып, кайсы саваллар ансын әйтә алмыйм. Менә минем башланган җирем, сәнгатькә кирип киткән җирем шушы Двористан башланды. Шушы культура сарайы, мәдәният йортыннан. Монда хәзер Сәйдәш дип язганнар. Әмма дә ләкин мин Сәйдәш исемен алмасыйм, ләкин язып куярым. Сәйдәш исемендәге төзүчеләр культура сарайы дип язып куярым. Безнең каршыбызда Сәйдәш мәдәният үзәге. Әйе. Артыбызда Юл Ершова урамы һәм менә шунда үсеп торган куаклар арасына без кайшырдык. Янда әле эскәмия дә бар, бәлки Әйе. ул да сезгә булышыр. Шуның белән без тапшырыбызны тәмамлыйбыз. Рәхмәт сезгә, Хәтабый, безгә үзегезнең маршрутыгызны күрсәткәнегез өчен һәм безгә вакытыгызны менә шулай бүлеп биргәнегез өчен. Эшегездә уңышлар, исәнлек, саулык.